Татарча онлайн мәктәп проекты. Хәерле көн! Игътибарыгызга заман чынбарлыгының иң мөһим ике юнәлешен берләштергән проект тәкъдим итәбез. Әлеге юнәлешләр укыту процессының әкренләп цифрлаштырыла баруы һәм Рәсәй гомуми белем оешмаларында милли мәгариф мәсьәләләре. Казан шәһәрендә милли мәгариф һәм туган телдә укыту, тәрбияләү өлкәсендә тупланган бай тәҗрибә татарча онлайн мәктәп төзүгә тәргеш булды. Әлеге проект бер юлы берничә зур юнәлештә отышлы нәтиҗә бирә ала. Платформаны гамәлгә куюның кирәклеге 2020 елда дистант укытуга күчкән чакта да дәлилләнде. Татар телендә белем бирерлек платформа кирәк булды. Проектның нәтиҗәлелеге туган телдә белем бирү, алдынгы тәҗрибә белән уртаклашу, укытучыларның һөнәри осталыгын үстерү, милли мәгариф оешмаларының дәрәҗәсен күтәрүдә чагыла. Проектыбыз тәрҗемәи дәреслекләр, методик әсбаплар мәсьәләсен чишү белән дә әһәмиятле. Онлайн дәресләр бу юнәлештә үрнәк булып торачак. Татарча онлайн мәктәп түбәндәге бурычларны хәл итә. Укыту фәннәре буенча онлайн белем бирү, укытучыларга методик ярдәм күрсәтү, татар телендә мультимедиа ресурслары булдыру, фәнни һәм мәдәни эшчәнлекне популярлаштыру. Проектны гамәлгә кую өлешләп башкарыла. Татарча онлайн мәктәп 5 модульдән тора. Мәктәпкәчә тәрбия һәм белем модуле, гомуми белем модуле, өстәмә белем модуле, идарә итү эшчәнлеге модуле, фән һәм мәдәният модуле. Ә хәзер сезнең игътибарыгызга гомуми белем модулен тәкъдим итәбез. Модульның нигезе итеп КФУ каршындагы 2нче татар гимназиясенең эш тәҗрибәсе алынды. Беренче этапта татарча онлайн мәктәптә башлангыч сыйныфлар өчен әйләнә-тирә дөнья, математика, татар теле, ә 5нче, 6нче, 7нче, 8нче сыйныфларда математика, геометрия, алгебра, информатика, биология, химия, физика, тарих, җәмгыять белеме һәм татар теле дәресләре системасы булдырылды. Бүгенге көндә өстәмә белем модулендә инженер курслары әзерләнде, ә робототехника, программалаштыру, эш күләмле модельләштерү буенча дәресләр төшерү өстендә актив эш алып барыла. Шулай ук профиль математикадан бердәм дәүләт имтиханына әзерлек курсын башладык. Алга таба күпчелек фәннәрдән БДИга һәм предмет олимпиадаларына әзерләү буенча видеодәресләр төшерү максаты куелган. Тагын бер зур яңалык. Мәктәпкәчә тәрбия һәм белем бирү юнәлешен уңышлы гына алып барабыз. Биредә шул яшьтәге балалар өчен кызыклы белем бирү видеодәресләрен күрә аласыз. Һәр дәрес 2 өлештән тора. Теория һәм гамәли өлеш. Дәресләр укучыларга мөстәкыйль эшләргә дә мөмкинлек бирә. Моның өчен дәрес эченә интерактив тест һәм өстәмә материал салынган. Тагын бер мөһим ягы, безнең видеодәресләрне платформаны һәр кеше теләгәнчә карый һәм куллана ала. Платформада барлык видеодәресләрнең презентациялары һәм конспектлары бар. Аларны укытучылар үз дәресләрендә дә файдаланырга мөмкин. Рус телендә һөнәри белем алган укытучылар өчен платформа зур методик ярдәм булып тора. Татарча онлайн мәктәп платформасында үзебез уйлап тапкан уеннарны да тәкъдим итәбез. Мәсәлән, диңгез сугышы уены. Әлеге технологияны хәл-фигыль темасын үткәндә отышлы файдаланырга мөмкин. Уенны һәм инструкциясын сайтыбызның безнең уеннар бүлегендә таба аласыз. Онлайн мәктәбебездә тәкъдим ителгән тагын бер эш төре милли мәгарифкә кагылышлы семинарлар һәм түгәрәк өстәлләр уздыру. Безнең проектны гамәлгә ашыруның тагын бер этабы кадрлар сайлау. Дәресләренә гимназия безнең тәҗрибәле укытучылары белән бер рәттән яшь белгечләребез дә алып бара. Алга таба Казан, республикабыз һәм Россиянең башка төбәкләре мәктәпләреннән фәннәрне татар телендә укыта алган тәҗрибәле укытучылар җәлеп ителәчәк. Проектның техник эшләнеше һәм үсеше түбәндәгечә күздә тотыла. Android һәм iOS платформаларында Остаз исемле мобиль кушымталар булдырыла. Кушымтаның эштәлегендә укучыларның белемнәрен тикшерүче фәннәр буенча мәктәп программасыннан интерактив биремнәр, интеллектуаль уеннар төзелә. Кушымтаның эштәлеге балалар өчен мавыктыргыч һәм кызыклы, заман таләпләренә туры китереп эшләнелә.
Әлеге проект күп санлы укучыларның һәм мәгариф өлкәсендәге экспертларның фикерләрен исәпкә алып булдырыла. Хәзер сезгә берничә видеодәреснең фрагментларын тәкъдим итәбез. Хәерле көн, дуслар! 60 санының 25% нишәне тәшкил итә? Яки без кибеткә керәбез, анда язылган 30% ташлама. Аны ничек табыргасың? Бу һәм тагын бик күп сорауларга без сезнең белән җавап табырга тырышырбыз. Димәк, дәресебезнең темасы процент. Һәм без башлыйбыз. Узаклап сузып тормыйча, гади мисаллар үрнәгендә карап китик. Мәктәптә уку елы ширекләргә бүленә. Ә сезнең уйлаганыгыз бармы? Ни өчен без аларны ширекләр дип атыйбыз? Уку елын 4 өлешкә бүләбез. Һәрбер өлешне аерым карасак, ул уку елының 4тән 1 өлеше. Димәк, 4тән 1 вакланма. Һәм без 4тән 1 вакланмасын ширек дип атыйбыз. Математикада тагын бер вакланманың исеме бар. Һәм ул процент. Процент нинди вакланмасын? Процент сүзе 2 латин сүзеннән барлыкка килгән. Процентум. Татарча йөздән. Ягъни процент ул йөздән 1 өлеш. Йөздән 1 вакланмасы. Ләкин без аны сүз белән язмыйбыз. Аның өчен без менә бу билгеләмәне кулланабыз. Экранда проектыбызның сайты, ВКонтакте һәм Telegram социаль челтәрендәге төркемебез, YouTube платформасындагы каналыбызның сылтамаларын күрә аласыз. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт.